Тормышларын җәмгыятебездәге тәртипне саклауга багышлаган курку белмәс батыр йөрәкле ул кызлар бүген үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Тарихы 1715 елдан башланган әлеге бәйрәм Россия Федерациясының Эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре көне. Алдагы сюжетыбыз авыр, җаваплы һәм тынгысыз хезмәт башкаручылар хакында. Район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен елда югары хезмәт нәтиҗәләре белән каршы ала. Ел башыннан район буенча 118 җинаять теркәлеп, шуның 81,5% ачылган. Коллектив белән 43 еллык хезмәт тәҗрибәсе булган полиция полковнигы, Россия Федерациясе Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгының мактаулы хезмәткәре, Татарстан Республикасы буенча эчке эшләр органының атказанган хезмәткәре Васил Исмәгыйлев җитәкчелек итә. 10 ноябрь ул элегректән безнең милиция хезмәткәрләре көне бәйрәме буларак билгеләп үтелде. Хәзер инде без аны эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көне буларак билгеләп үтәбез. Димәк, без 10 ноябрьне үзебезнең һөнәри бәйрәмне каршылыйбыз. Бурычларга килгәндә инде әлбәттә ул ачык, билгеле, без инде төп юнәлешләр, ул да булса җинаятләрне булдырмый калу, ягъни профилактика эшләре башкару, инде булганнарын ачу, җинаятчыларны эзләү, качкан җинаятчыларны эзләү һәм әлбәттә инде җәмәгать тәртибен саклау. Әгәр инде без моны түгәрәклек белән әйтәбез икән, әлбәттә инде бу халыкның иминлеген саклау дип атала. Һәм менә бу бурычларны безнең коллектив җиренә җиткереп, тулысынча башкарып чыгарып әйтә алам мин. Безнең коллектив бик көчле, күбесе югары юридик белемле, үзләренең эшләрен башкаралар, дөрес иттереп, сыйфатлы иттереп башкаралар. Һәм республикада төп юнәлешләр буенча без иң алдынгылар рәтендә барабыз. Һәм әлбәттә инде мин үзебезнең хезмәткәрләребезгә шушы хезмәтләрен башкару өчен бик рәхмәтле. Шул ук вакытта без таянабыз үзебезнең администрациягә, таянабыз үзебезнең җәмәгать оешмаларына, таянабыз башка хукук саклау органнарына. Халыкка таянабыз. Мин халыкка бик рәхмәтле, чөнки халык, Саба районы халкы безгә бик күп ярдәм итә үзебезнең эшне башкарып чыгарга. Димәк, бу безнең уртак җитешкән хезмәт нәтиҗәсе дип әйтергә мөмкинлегебез бар. Полиция дежур частьтан башлана. Еш кына җинаятләрне оператив ачу һәм күпмедер дәрәҗәдә кешенең тормышы да бу бүлек хезмәткәрләренең компетентлыгына һәм тиз җавап бирүенә бәйле. Биредә эш аерым игътибар таләп итә. Җаваплы хезмәткәрләр полиция майоры Раил Гәрәев, старшина Рүзәл Шамилов куелган бурычларны лаеклы үти. Участок вәкаләтлеләре һәм балык булмаганнар белән эшләү бүлеген полиция майоры Ришат Назиров җитәкләй. Бүгенге көндә безнең Саба районы җирлегендә 11 участковый хезмәт куя. Безнең инде участковыйларның төп вазифасы ул халык белән эшләү, выявление, пресечение, раскрытие преступлений, административных правонарушений. Бу бит инде безнең андай очракларны, шу халык белән эшләгән очракта гына кешедән информация алып, бу фактларны пресекать итәбез инде. Аның участковыйның тагын күренмәгән эше дәгән бар, кайбер кеше үзенең личный вопрослары белән зурга халыкка сиздермичә или консультация алу рәвешеннән дә бит инде шалтырата үзенең сотовыйның служебный телефоннарына. Безнең бүгенге көндә менә 6 административный жилой комплекс бар. Һәрбер административный жилой комплекста безнең бар рабочий зона дип әйтик инде. Анда безнең участковыйларыбыз атнага 3 тапкыр прием граждан алып бара. Анда халык килеп тагын үзенең мөрәҗәгатьләрен участковыйга әйтеп, шуның белән бергәлектә эшләп, халыкка ярдәм итәләр. Тагын безнең калган халык, анда килмәгән халыклар монда полиция бүлегенә дә килеп мөрәҗәгать итеп, бергә халык белән шайтырып эшләр. Участковыйлардан кала безнең бер балык булмаган балаларга эшли торган инспекторыбыз дагы бар. Ул инде безнең көндәлек образовательный учреждениеләр, укытучылар, мәктәп директорлары, завучлар белән көндәлек элемтәдә тора. Балалар арасында преступление совершать итмәсенгә бөтен профилактик эшне алып бара. Бөтен приютлар белән дәгән эшләр, потому что үзегез беләсез бит, приютта нинди генә бала булмас. Алар гына бөтен белән профилактик эш алып барып, җинаятны булдырмау өстендә үзенең өлешен кертеп хезмәт куя.
Участок вәкаләтлеләре Марат Гатин һәм Айгиз Сибгатовлар үзләренә йөкләнгән бурычларны югары профессиональ дәрәҗәдә хәл итә. Алар хезмәт куйган җирлектә тәртип, катлаулы хәлләрдә закон таләпләрен төгәл үтәп, дөрес карар кабул итәләр. 2014 елдан шушы Тимышык авыл җирлеге, Симит авыл җирлегендә, Соба районында эшләп киләбез. Гомумән алганда 2002 елдан бүгенге көнгә хәтле безнең үземнең стажым бар. Элек Кукма районларында эшләгән идек, бүгенге көндә эшләп киләбез шушы җирлектә, шушы районда. Тимышык авыл җирлегендә безнең 5 авыл: Собай, Мингәр, Тимышык, Кызылмиша, Күйек авыллары. Тимышык авыл җирлегендә 2150 кеше яши. Тимышыкның үзенә генә килгәндә инде безнең Тимышык авылы район күләмендә иң зур авылларның берсе булып чыклана. 325 хуҗалык бүгенге көндә бар. Симит авыл җирлегенә килгәндә безнең Югары Симит авыл җирлеге, Югары Симит авылы һәм Түбән Симит авылының барлыгы безнең Югары Симиттә 1500 кеше яши. Җинаятьләр булмаса, нинди генә авыр безнең преступленияләр булмаса, без үзебезнең участковыйлар белән бергә җыелышып чыгабыз, эшлибез, авыл җирлекләре белән, мәктәпләр белән, укытучылар белән бик зур рәхмәтләрне әйтәсебез килә безнең педколлективларга. Безнең иң беренче тәрбия эшләрен алып бара торган укытучыларыбызга рәхмәт. Чөнки безнең бала соннары Тимышык авыл җирлегендә, Симит авыл җирлегендә безнең елдан ел орта, алар белән тәрбия көндәлек кирәк, көндәлек эшләрне безнең шулар белән алып барабыз. Авыл җирлеге белән аларга бик зур рәхмәт. Барлык коллегаларыбызны мин бәйрәм белән котлыйм. Барысына исәнлек, саулык, тазалык, байлык, гаилә бәхете, авырта күрмәсеннәр, бала хәсрәтен күрмәсеннәр һәм эшләрендә каршылыклар чыкмыйча, гел яхшы мнениедә гына булып, яхшы гына әйтеп эшләргә. Һәм тагын шунысын әйтеп китәсе килә, 10 ноябрь көнне безнең участковый уполномоченныйларның бәйрәме, ул безнең быел юбилейный дата, 100 еллык. Шуның белән мин барлык участок хезмәткәрләрен бәйрәм белән котлыйм. Барлык куйган максатларына ирешсеннәр, тырышып эшләргә һәм исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Законны катгый үтәү һәр вакыт тикшерүчеләрнең һәм сорау алучы дознавательләрнең һөнәри әхлак нигезе булып тора. Дознавательләр бүлеге начальнигы полиция майоры Гөлшат Гыйльметдинова, бүлектә яшь кадрлар да бар. Лилия Кыддусова әле күптән түгел эшли башлаган. Шәмәрдән пункты начальнигы полиция майоры Айнур Шәрәфиев. Розалия Зиядинова тикшерү бүлегендә намус белән хезмәт куя. Полиция капитаны Наил Галиев административ законнарны үтәү буенча өлкән инспектор вазифасын башкара. Штаб, кадрлар һәм тыл бүлеге хезмәткәрләре дә куелган бурычларны лаеклы үти. Штаб бүлмәсендә безне полиция майоры Ләйлә Гайнетдинова каршы алды. Кадрлар бүлегенең өлкән инспекторы полиция майоры Диләрә Каримованың ичке эшләр бүлегендә 21 еллык хезмәт тәҗрибәсе бар. Җинаятьчеләрне эзләү оператив вәкаләтлесенең төп бурычы исеменнән үк аңлашылганча җинаятләрне ачу. Бүлектә полиция капитаны Рәнис Минхаҗев, өлкән лейтенант Инсаф Гасимов һәм әле яңа белгеч кеше лейтенант Салават Хабибрахмановлар эшли. Бүгенге көндә иң киң таралган җинаять төре мошенниклык. Мондый очраклар безнең районда да булып тора. Төп безнең вазифа җинаятьчеләрне эзләү, җинаятьчеләрне табу. Күбрәк профилактика эшдә үткәрергә тырышабыз һәр вакытта, чөнки мошенничестволар күп, бик күп мошенничестволар. Профилактика карамастан барыбер киләләр, кешеләр мөрәҗәгать итәләр безгә. Хәзерге вакытта шалтыраталар. Сотрудник полиция булып представляться итәләр, күбрәк сотрудник банка булып представляться итәләр. Шул кешеләргә ышанмаска беренчедән, чөнки полиция шалтыратсалар да алар һәр вакытта повестка бирергә тиешләр. Беренчедән, икенчедән сотрудник банка шалтыратмый бер кайчан да кешегә. И менә аларга ышанмаска инде.
беркайчан. Криминалист эксперт иң лайыклы һөнәр ияләренең берсе. Бер генә җинаять вакыйгасы да аларның катнашыннан башка узмый. Криминалистның эш нәтиҗәсе кешенең язмышы белән бәйле. Бу вазифаны 2012 елдан полиция капитаны Марсель Гарипов башкара. Җәмгыятьнең иминлеге эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре кулында. Аларга тынгысыз авыр эшләрен намус белән башкарырга язсын. Өзі біздің қызметкерлерімізді, олардың ғойлаларын, біздің хөрмәтле ветераннарыбызны шушы һөнәри бәйрәмебез белән чын күңелебездән котлыйм. Аларга исәнлек, саулык, тынычлык, иминлек, байлык, моулык телим һәм әлбәттә инде эшләрендә уңышлар, хезмәтләр өчен бик зур рәхмәт.